Раил билгечлеги буенча инженер-механик урып җыю вакытында комбайн штурвалы артына утырга авылда калып гаилә корган. Әтисе Гали Фәйзуллин оештырган кооператив әгъзасы да хәзер үзе үк фермерлык эшчәнлеген башлап җибәргән. Дәүләт программаларының ярдәме зур ди ул. Үзеңә генә аны җиңеп бетереп булмый, бик авыр шул. Бер үзең генә өлгерә алмыйсың. Аллага шөкер туганнар бар дибез. Әти булыша, әни булыша, хатын булыша. Жина булгачтан була, туганнар күп әле. Аллага шөкер булышып торалар. 5 миллион грант иттем. Аның инде фирма салырга, тагын тирекләр алырга инде. Һәр менә кертенгә үзләштерә башларга аны. Хәзер Фәйзуллиннар бергәләп печән җыю белән мәшгуль. Трактор, комбайннар бар. Сыңгысын урып җыюга әзерләр. Терлек азыгы культураларын һәм бөртекләрне чәчү өчен җирне Раил арендага алган. Грант акчасына авыл читендә ферма төзи башлаган. Малларны яратуы балачактан ук. Җирне яратырга, терлек яратырга кирәк. Терлек ул исән хайван, ул тимер түгел, не түгел. Аңа акча кебек карарга түгел, икенчедән уңган кеше булырга кирәк. Тырышырга кирәк. Терлекне күп итеп асрарга, кышкыр тотарга, мини ферма төзергә, кооперативлар булдырырга, хуҗалык итүнең нинди генә формалары булса да, хәзер дәүләттән ярдәм бар. Төрле программалар гамәлдә, Нурдатлылар да аларда теләп катнаша. Эш башлаучы фермерлар программасы буенча быел грант иттеләр. Эш фермерыбыз Раил инде бу сумманы алды, кулланышка кертә башлады һәм 2 фермерыбызга икенче ярты еллыкта бу финансирование кайтып бетәр дип уйлыйбыз. Агростартап программасы буенча крестьян фермер хуҗалыкларын үстерүгә 9 фермер 49 миллион грант итеп кайттылар. 6-сы инде аларның бу сумманы үзләренең счетларына күчерделәр, кулланышка керттеләр, эшләрен башладылар. Эшесенә икенче яртылыкта финансирование көтәбез. Заготпром кооперативы грантта катнашып 40 миллион грант итеп кайтты. Бу инде районда терлек итен эшкәртүгә һәм кыш итен эшкәртүгә тотылачак. Яшь фермер Раил Фәйзуллинның да планнары зурдан. Тырышлык һәм теләк булганда максатларны тормышка ашырып була ди ул.